Рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич, сезнең хатыны. Без мондый чараларда беренче тапкыр катнашабыз. Бу дулкынландыргыч һәм бик шатлыклы. Бүгенгесе көндә илебезнең авыр хәленә карамастан, сынау зур сынаулар карамастан, шулай итеп безнең каршылавыбыз, безнең каршылавыбыз өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Наши дети – наше продолжение. Сегодня мы являемся родителями пятерых детей. Рождение сына после четырех дочерей стало для нас очень волнительным, долгожданным. Надеемся, что наши дети станут достойными членами общества, что они послужат в пример для нашей отчизны. Менә сезнең кебек гаиләләр үрнәк безнең яшьләргә һәм без горурланабыз менә шундый матур гаиләләр, шундый матур балаларны үстереп, республикабызга, илебезгә шундый зур өлеш кертәсез.